Театр сәнгатен тикмәгә генә аерым бер сихри дөнья дип атамыйлар. Элек-электән театрларыбыз милли сәнгатебезнең әйдәманы, олы хәзинәсе булып хезмәт итә. Күптән түгел Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында Шәриф Хөсәенов әсәре буенча куелган Чулпан дип исемләнгән спектакльнең премьерасы булып узды. Әйтергә кирәк, әлеге әсәр профессиональ татар театры сәхнәсендә әле беренче мәртәбә генә уйнала. Бу көнне Тинчурин театрына зал тутырып театр сөюче тамашачылар җыелган иде. Без дә иҗат төркеме белән әлеге премьераны карап кайттык. Yanımda sen bulganda özümden tağlar şimirlik kış tizem diyeydi. Efendim benden koşarsın? Sabır et, Çulpan. Ben bulayla sabır ettim. Başta institutuna bitireyim dedim. Ona benim de olup durumda diledi. Bana ben bitirdim, vraç buldu. Sen... Иртәме соңмы беренче мәхәббәт безнең һәммәбезгә дә килә. Күпләр өчен ул алдагы мөнәсәбәтләрнең асылына әйләнә, ә кемнәрдер өчен упкынга әверелә. Менә биредә дә әлеге спектакльдә Чулпан бөтен күңеле белән Вилданны ярата. Аның белән гомерлеккә бергә булырга тели. Әмма дә ләкин Вилдан үзе турында гына уйлап йөрүче карьерист егет булып чыга. Чулпан беренче мәхәббәт хисләрен тыеп, икенче егеткә Илдарга кияүгә чыга. Бергә тормыш корып җибәргәндә дә Вилдан кабат Чулпанны тынычлыкта калдырмый. Ләкин Илдарның шул чаклы ихлас мәхәббәте, самими хисләре Чулпанны аның яратуын җавапсыз калдырмый. Чулпан шулай да үзгә образ. Бәхте артыннан, хыялы артыннан йөгерүче, янындагы мәхәббәтне күрмичә менә шулай гел хыялланып яшәүче, ниндидер бер ерактагы йолдызын, ерактагы бер бәхетен көтеп яшәүче бер адәми зат инде. Менә шуңа күрә тормышта шушындый маҗараларга эләгә дә ул үзенең шушындый характер аркасында. Чулпан образын тудырырга җиңел булды дип әйтә алмыйм, чөнки чыннан да режиссерыбыз белән ике төрле фикердә идек башта. Мин Чулпанны башкачарак күрә идем, Резидә Ирековны башкачарак, әмма Резидә Ирековна үзенең дәлилләре белән мине әлбәттә ышандыра алды. Чулпан менә нәкъ шушындый булырга тиеш дип. Һәм без инде ничек кенә булса да режиссер ничек әйтә, шулай эшләргә, режиссер таләпләренә буйсынырга тиешбез. Һәм мин чыннан да Резидә Ирековны дөрес әйтә икән дип инандым. Һәм менә Чулпан ниндидер бер җитди, әмма ихлас, бала күңелле кыз булырга тиеш дип мине инандырды Резидә Ирековна. Менә ул шундый бер ниндидер эчкерсез кыз бала. Әлеге әсәрнең авторы күренекле татар язучысы, драматург Шәриф Хөсәенов. Ул киң катлам укучыларга һәм тамашачыларга үзенең әни килде, Зөбәйдә Әдәм баласы, профессор кияү әсәрләре аша яхшы таныш. Шәриф Хөсәеновның әсәрләрендә кешенең намус сафлыгы, максаты, кыйбласы, тормышта һәм җәмгыятьтә тоткан урыны, хезмәте турында сүз алып барыла. Әлеге спектакльне театрның яшь режиссеры Резидә Гарипова сәхнәләштерә. Беренчедән, Шәриф Хөсәенов кебек авторларга алыну миңа режиссер буларак бу әлбәттә бик зур бәхет. Чөнки шундый нык, бик нәфис сүз белән эшләү безнең бүгенге заманда бу бик сирәк. Чөнки хәзерге яңа драматургия, яңа драмалар, алар үзләренчә бик тә чиктеп әйтәм, яңа авторлар бәлки белеп бетермиләрдер кайбер әйберләрне. Театр белән, режиссерлык белән аңлап бетермиләр. Шәриф Хөсәенов бу инде бик ныклы, бик шундый әйбәт, нәфис сүз. Бу беренчедән. Икенчедән, темасы 60-нчы еллар, бик матур еллар, бүгенге көндә бик актуаль еллар. Чөнки бәлки безгә хәзер аларның сафлыгы җитмидер, ул елларның сафлыгы җитмидер. Минемчә, режиссер буларак һәрбер режиссер үзенең әсәре белән бер генә әйбер җиткерергә тели, кеше булырга. Менә монда да шул Чулпан белән кеше булыгыз, кешелекле булыгыз. Шул гына.
Кәрим Тинчурин театрында куелган Чулпан мелодрамасы профессиональ татар театры сәхнәсендә әле беренче мәртәбә генә уйнала. Чулпан пьесасы тамашачыларны 60-нчы еллар мөхитенә чумдыра. Ул елларны дөрес һәм ихлас итеп чагылдыра. Спектакльдә күбесенчә труппаның яшь буын артистлары уйный. Резида Саляхова, Зөлфәт Закиров, Артем Пискунов, Гөлназ Наумәтова, Миләүшә Нәҗмиева, Татарстанның халык артисты Резида Төхвәтуллина. Әйтергә кирәк, тамашачы күңелендә уңай рольләре белән истә калган Артем Пискунов бу спектакльдә беренче тапкыр тискәре Вилдан ролен башкара. Моңа кадәр тискәре образ социаль шундый бытовой спектакльләрдә уйнаган юк иде. Әлбәттә бу үзенә күрә бер кызыклы әйбер. Чөнки тискәре образны уйнау ул күп кенә артистлар әйтү буенча уңайлырак. Чөнки ул характерный образ була, аның характерын эзләве яхшырак. Шундый тискәре образда яхшы якларын эзләргә кирәк. Әлбәттә беренче чиратта. Роль тудыру өлкәсендә миңа бернинди дә уңайсызлыклар килмәде дип әйтергә була. Бер генә ягы бар. Мин үземнең тормыш иптәшем Резида Саляхова белән уйныйм. Әлбәттә мин аның менә сәхнәдә шушы спектакльдә тормышын җимерүче дип әйтергә кирәк. Аның хыялларын, идеалларын җимерүче кеше. Шуңа күрә әз генә шул ягы уңайсызрак булды, ләкин бу инде безнең профессиянең бер кимчелеге дип әйтергә кирәк. Нинди генә хәл булмасын, нинди генә образ бирмәсен, барыбер уйнарга кирәк, тырышырга кирәк, тамашачыга ошарга кирәк. Аннан соң тамашачыга ошау дигәннән шушы тискәре образ белән дә тамашачы күңеленә кирип калырга тырышырга кирәк. Спектакль буе тере музыка яңгырый. Сәхнә исә әйләнә торган итеп эшләнелгән. Бизәлеше дә тулаем тамашачыны 60-нчы еллар мөхитенә чумдыра. Шул елдагы радио, татар йортларын бизәп торучы чигелгән шаршаулар һәм әлбәттә образны тулысынча тасвирлап бирү өчен артистларга шулай ук ул елдагы киемнәр, прическалар да ярдәм итә. Минемчә, бу спектакль төрле буынга ярый. Дөресен әйткәндә, яшь кызларга да, миннән дә алараклар, апаларга да, әбиләргә дә. Илдар образына килгәндә, бик җиңел дип әйтә алмыйм, ни өчен? Минемчә, ул кеше бер күрүдән Чулпанга гашыйк була. Гомумән, ул кеше җирдә устойчивый басып тора. Бик теге озак сөйләшә торган җегет түгел, конкретно турылап бәрә торган җегет. Тормышта андый кешеләр белән очрашкан бар. Но менә шундый образны үземә кигәч, үземне башта теге некомфортно дип әйтим инде, менә шул уңайсызрак булды. Мин үзем табигый буенча теге бик шустрый малай, тишән, чабып очып йөрергә ярата торган. Тоже решениене мин тиз генә раз алдым, бирдем, все, эшләдек. А монда решение, принятие решений шулай дип әйтик, тиз килә, әмма ләкин ул решениегә устойчивый килә ул, менә образ. Бу нинди гайбәт, әнкәй? Менә тагы, нигә гайбәт булсын ул? Чулпан спектакле халкыбызның рухына бик тә туры килә. Тамашачы спектакльне үз итеп, ул репертуарда озак торыр дип ышанасы килә. Чөнки оста актерлар, белемле, үз көченә ышанган режиссер һәм иң мөһиме, тамашачы мәхәббәте һәм ышануы бар.